ямаулы дөнья, мең яралы. Һәр сыныққа сылтау бар шақта, кыйбла итеп сәждә кылган тараф, кемгә сулда, кемгә уң якта. Үтеп барыш юкса дөнья аша, бер ноктага илтер юлында, тыңлый белсәң, тынлык үзе сөйли хакыйкатьнең сере турында. Дөньяныкы шиксезлекне урап ике дөньялыкта каласы. Кура итеп тарткан кураларда киткәннәрнең кайткан авазы. Шәшәк булып бага кемнең җаны, тигәнәге кемнең дәвамы. Мәңгелекнең мизан тәлинкәсен кем давылпаз итеп кагадыр. Безнең өлеш безгә тигән көмеш. Артканда да җитми аз гына. Каян килеп, кая китәсене оныткандай, күңел азына. Диннәр түгел, миннәр тулы дөнья. Кем ирекле монда, кем әсир. Янчык тотып, бәхет истәп йөри. Бәндә атлы, дәрвиш мусафир.